Сәлем дуслар! Рәхәт ел фасылы хөкем сүрә хәзер. Бар дөнья яшеллеккә төренгән. Һавасында ук чәчәк исләре аңкып тора. Көн узын кошлар сайравы ишетелә. Быел җәй һәрхәлдә аның беренче яртысы бигрәк матур килде. Килешәсезме? Алга таба да җәйге көннәр бары сөендерер дигән өметтә калып, шушы ямьле күңелләрне канатландырып, күтәренке кәеф бүләк итүче ел фасылы турындагы җырларны барлап, бер тапшыруга тупларга булдык. Араларында элеккегеләр дә, азмы-күпме заманча дип саналганнары да бар. Мин Гүзәл Зиятдинова җәйнең рәхәтен бергәләп җырлардан да татырга чакырам. Башлыйк. Сезнең ничектер, әмінә мин җәй турындагы җырлар диюгә Салават Фәтхетдиновның җиләкле җәен искә төшерәм. Мәңге искермәячәк, онытылмаячак гаҗәеп матур җыр. Дуслар, бер сорау туды әле миндә. Сез җырлар тыңлаганда беренче чиратта аның көенә игътибар итәсезме, әллә җырчы тавышынамы? Бәлки мәгънәсенәдер? Иренмәгез әле. Салават абыйны тыңлый фикерләрегезне комментарийларда язып калдырыгыз. Orasına kilgem idim jillekte Işıradım da vaşirin Yalgını saldım yürekte Jillekli jeylerini Unutulmamın yemin Diyamın irinlerinde Bayın jile gitmemin Jillekli jeylerini Unutulmamın yemin Diyamın irinlerinde Bayın jile gitmemin Дуслар, җәй бит әле ул төрле җиләк җимешләргә бай вакыт. Хуш исле кайын, җир җиләкләре, татлы кура җиләге, кызыл, кара карлыган, саный китсәң, сезнең иң яраткан җиләгегез нинди? Мәсәлән, мин үзем кара карлыган яратам. Нәкъ Гүзәл Әхмәтова кебек. Әнә бит, җыры да шул турыда түгелме? Белмәс идем син булмассың, татлы хисләр барлыгын, Төшкән кара карлыганнар бигрәк тәмле шәйләрдә, Кашыты булмый мөмкин түгел карлыганлы җәйләрдә. Төшкән кара карлыганнар бигрәк тәмле шәйләрдә, Кашыты булмый мөмкин түгел карлыганлы җәйләрдә. Әйе, җәйге шилләне яратмаучылар артык issegә түзеп булмый бит диючеләр бар. Әмма салкынчарак көннәр башланып китсә, шундый җәй буламы инде дип зарланабыз. Ни дисәк тә, бу ел фасылын барыбыз да ел буе сагынып көтеп алабыз. Тапшыруыбызда хәзер чыгыш ясаячак төркем составы инде үзгәргән, анда башка җырчылар исәпләнә. Әмма элеккеге төркем белән яздырылган җыр барыбер актуаль бит. Басуларда, болынарда, яңгырый шалгышыңы. Яңа сауган парлы сөттәй, җәен елга сулары. Егет кызлар белән тола, инеш елга буйлары. Җәйләрнең, бик күңелле айлары. Шибәр кызлар тирәсендә егетләрнең уйлары. Җәйләрнең, бик күңелле айлары. Шибәр кызлар тирәсендә егетләрнең уйлары.
Жей мизгел, вақыт шиклі, демек, өткер аны көңілі. Шикерный түркімі яз жыршы Вероника Кузнецова білән сізге менә шунды кеңеш бирә. Тагын қалғанын үзегіз қарап тыңлап білірсіз. Qozandamon sukunlar o'tdi Jey mizgil vaqt shikli Demak o'tkar ona ko'ngli Жей айлары битәле күпләрнең отпуск яллары вакыты белән дә бәйле. Кайберәүләр ул ялларны чит илләрдә үткәргә хыяллана. Төркия, Кипр, Мисыр ярлары, пальмалар, шиксез зәңгәр диңгез. Менә шул чит илгә ялга барырга теләүчеләрне хәзер виртуаль сәяхәткә чакырабыз. Төркиягә Әсхат артыннан. Жейнең бары бер айы гына калып бара дисәк тә була. Аның шулай кыска вакытлы булуы бер яктан кызганыч. Әмма аның каравы, төрле ел фасылларының алышынып торуы, көзне дә, язны да, кышны да күрә алуыбыз белән без бәхетле дә. Ә иң мөһиме, күңелебездә җәй булсын, шулай бит. Гөлназ Батталовага кушылып, җәй бүгеннән башлана дип, август аеның да рәхәтен күреп яшик. Бөтенден ягник суалган Таптан калган һәм туктаган Боз эчендә мин югалам Зинһар коткар мине йөрәгем тибә һаман Сине яратам Йолдыз булып янам Мәхәббәт ялгызларны юата Туктама, йөрәгем туктама Ошабыз канатларыңны җәй Хыялыңнан күккә үреләм Безне көтә хисләр тулы җәй Сиңа бүләк итеп дөньяны бүләм Җәй әле ул дуслар белән җыелышып, караңгы төнгә кадәр табигатьтә, урамнарда, паркларда рәхәтләнеп аралашып, күңел ачып йөрү мөмкинлеге дә. Социологлар уздырган сораштыруда, халык нәкъ менә җәй көне аралашулар, яңа танышулар арта дигән. Ә кайберәүләр өчен җәй сөйгән ярын очратуы, айлы кичләрдә мәхәббәт аңлашулары белән кадерледер. Чираттагы җырда шул турыда. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга, яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Дуслар, бергә җырлыйбызмы? Балконсы дисәңме?
Эй көңелле жәйге кишләр, серле итеп ушак яна, кавышалар яшь йөрәкләр, тагын бер жәй артта кала. Әлеге популяр җырны барыгыз да танып өлгергәндер. Юк, жәй белән саубулашырга өндәмибез, фәкать кабат матур җырны тыңлап, кушылып җырларга чакырабыз. Жәйге кишләр, серле итеп ушак янна, кавышалар яшь йөрәкләр, тагын бер жәй артта кала. Кояшлы жәй, ягымлы жәй, салкын көзгә калдырып китмә, нигә бик азга киләсең? Сине сагынып гомер үтә, кояшлы жәй, ягымлы жәй, дуслар җыелышкан учаклар, ләкин күпме сагынсак та, кире кайтмас инде ул чаклар. Сезнең дә жәй диюгә бала чак еллары исегезгә төшәме ул? Йортлары рәт белән тезелгән авыл урамнары, капка төпләрендә әби-бабайларның җыелышып утыруы, тау астында бибиләр саклау, елгада су коену, иң күңелле, иң рәхәт вакытлар, гаҗәп, әмма бала чак узган җәйге авыл хатирәләре белән бәйле. Ришат Төхвәтуллин да җәй белән бергә әкияттәй балачак кире әйләнеп кайткан кебек була ди. Серле була, моңсу була, авылымның кишләре, Исте җәйдә чәчәк атты, күңелемнең хисләре. Әйесе җәй, ямлы җәй, күңелдә хызырлык, ямлы җәй бер көнең, бер елың атырлык. Әйесе җәй, ямлы җәй, күңелдә хызырлык, ямлы җәй бер көнең, бер елың атырлык. Ә менә чираттагы җырны мин махсус иң ахырга калдырдым. Аны карагач, күпләр чынлап та яшьлекләрен искә төшерер. Ул вакытта әле сабый булганнар гаҗәеп аһәңле көйгә, уен коралларына яздырылган матур мәгънәле җыр белән таныша алачак. Элекеге клип танылган шагыйрь Таҗи Гыйззәт сүзләренә легендар Сәлих Сәйдәшев көй яза. Башкаручысы мәшһүр Илһам Шакиров. Дуслар, җәйге җырлардан тезелгән татар чарт кәефегезне күтәргәндер дип ышанып калабыз. Ә иң мөһиме, тапшыруны теләсә кайсы вакытта кабат карый алуыгызны искәртәбез. Фикер тәкъдимнәрегезне комментарийларда яисә безгә директка юллый аласыз. Ә бәлки сез дә аерым бер темага җырлар тезмәсе тыңларга телисездер. Языгыз. Яңа очрашуларга кадәр сагынып торыгыз.